Галимҗан Ибраһимов. Алмачуар. Бер мәхәббәтнең тарихы. Фәнис Кәлимуллин укый. Ярый, бара торгач, мин дә бер теләгемә ирешәм ахрысы. Алмачуар тай булмас дип җырлыйлар. Бу юк сүз икән. Алмачуар тай була, тик колын гына булмый икән. Дөньяны күп күргән, күп йылкы асраган картлар колынның да, туганда башка төстәрәк булса да, әзрәк үскәч, алмачуарга әйләнәчәген алдан беләләр икән. Туры бурлы булып туган кайбер колыннарның сабыйлык йөне бераздан соң җир өстенә сибелгән ак чәчәкләр яисә ак йөзгә чыккан матур кара миңнәр кебек тәңкә-тәңкә булып чуарлана башлый икән. Миңа күп куйганда 7-8 яшь булгандыр. Әллә нинди коточкыч кара йөзле, усал елтыр күзле бер башкорт һич көтелмәгән җирдән үзенең кара бурлы, матур, зур симез биясен безгә бүләк итте. Алай-болай гына түгел, үз кулы белән йортыбызга китерә. Капка төбендәге зур ташка утыра да, кешеләр алдында дога кылдырып бирә. Авыл халкы бу эшкә башта аптырап кала. Ни сәбәптән тирә-якка усаллыгы, саранлыгы белән даны чыккан явыз көрәшче Әлемгол тик торганда үзенең гомерлек дошманы Хафизга, безнең әткәйгә, бер бия китереп фатиха кылдыра. Эштән чыккан бер мал булса тагын бер хәл иде. Биясе нәрсә бит? Бөтен тирә-якта дан тоткан 2 алмачуар чабышкының анасы. Җитмәсә тагы карынында бер колын бар. Мондый бер хәл һич кемнең башына сый алмый. Безнең күрше карчык Фатиха әби башкорт баһадирының үз күзе алдында ук: "Балалар, бу эш хәерлегә булмас. Моның астында берәр хәйлә бардыр" ди. Безнең кардәш Сафа картта ак сакалын сыйпап бу сүзне куәтләп куя. "Китапча итеп әйтсәң инде ди, мин әйтәм ди, таштан су чыгар, усак агачы алма бирер ди, Әбүҗәһел иманга килер. Әмма ди, Әлемгол бай ди, бу данлыклы бияне карынындагы колыны белән тиктән-тик Хафизга китереп бирмәс. Монда берәр этлек юкмы икән балалар" ди. Башкорт буларның һәммәсен тыныч кына тыңлап тора да, бераз елмаеп, кара күзләрен тагын ныграк елтыратып, үзенең хәлен сөйләп бирә. Ул сөйләгәч, халыкның аптыравы шатлыкка, хәер-догага әйләнә. Икенче бүлек. Безнең әткәй Мөхәммәд Хафиз исемле булса кирәк. Буйга зурлыгы өчен аны Озын Хафиз дип йөртәләр. Ул яшь чакта имән кебек таза, лачын кебек үткен, арыслан кебек гайрәтле булган дип сөйлиләр. Тирә-якта теләсә сугышка булсын, теләсә көрәшкә булсын, аңа тиңдәш, охшаш чыкмаган. Иң зур сабан туйларында да ул әллә кайлардан килгән данлыклы көрәшчеләрне шаяртып кына чөеп ташлый торган булган. Менә бер вакыт Шишмәдә зур сабан туе ясала. Асыл сөяк чабышкы атлар, үз тирәсендә исем казанган көрәшчеләр, шәп йөгерүче егетләр бу җыенга 100 чакрымнан киләләр. Көч сынамакчылар, үзләрен күрсәтмәкче, дан алмакчылар. Көрәш башлана. Ни күрәсең? Хафизга кем чыдасын? Безнең әткәй чыккан бер баһадирны аз-маз шаярта да чөеп үк ташлый. Ахырдан килеп чыга ябык, чандыр бер кара башкорт. 2 баһадир билләрен берәр тартып сыныйлар да, бер-берсенең сыртларына кулларын салган хәлдә, бөтен халыкның күзе астында түгәрәк мәйданда әйләнәләр. Я Ходай, бу ни эш? Кинәт данлыклы Хафиз тәгәрәп китә дә чалкан барып төшә.
Мәйдан гөш килә. Әткәйнең дуслары бу хурлыкка чыдый алмыйлар. Башкорт хәрәмләде, аяк чалды дип шау-шу күтәрәләр. Яңадан көрәшергә чыгуны сорыйлар. Ике якта риза була. Баһадирлар тагы түгәрәк мәйданда. Бөтен халык тагы тыннарын да алмыйча бу зур көрәшкә карап катканнар. Ал аякларын бер-берсенең сыртларына салган арыслан белән юлбарыс кебек, ике ир каһарман ярты сәгать буена бер-берсенең билләреннән алган хәлдә мәйданны урап йөриләр. Тагы кинәттән, һич көтелмәгән бер секундта, башкорт каһарман сиздермәстән генә кысып ала да үзе җиргә ята. Баш очыннан Хафиз Баһадирны шундый көч белән селтәп җибәрә ки, ул әллә кая барып, сул кулы өстенә бик каты егыла. Халык шау-шу килә, мәйдан кайный. Безнең әткәй исә тиз генә бер якка чыга да Зариф остага кулын күрсәтә. Сынганмы, чыкканмы? Зарар юк, чыккан гына ди. Мин ул вакыт бик бәләкәй идем. Шулай да хәзерге кебек күз алдымда тора. Сабан туе элеккечә шаулап калды. Әткәй күп баһадирларны җиңеп алган кызыл башлы сөлгеләр белән яшел чапанны бер як кулбашына салды да, икенче кулын кызыл билбау белән муенына асып, акрын гына кайтып китте. Мин аңар сүз дәшәргә курыктым. Әллә тирләгәнгә, әллә ачуланганга, аның йөзе кара көйгән иде. Ахрысы, бик гарьләнгәндер. Җитәр инде. Заманында көрәштек, бусы актыгы булыр диде. Һәм сүзендә торды. Шуннан соң сабан туйларына аяк татламады. Тик телләрдә генә аның баһадирлыкларын әкият итеп сөйләргә калды. Өченче бүлек. Аңа байтак заманнар үткән иде инде. Шулай да ул көннәр бөтен авылның хәтерендә иде. Шуңа күрә башкортның безнең әткәй белән көрәшеп, аны җиңүен сөйләгәндә, без боларны беләбез дип тордылар. Әлемгол ачуланып халыкка күз ташлый да, шулаймы? Сез татарлар да боларны беләсезме? Әмма менә җиңүче башкортның йөрәгендә аннан соң ниләр булганы сезнең төшегезгә дә кермәгәндер ди. Хафиз агакай ди, мин сине йыкканда хәйлә ясадым. Үзеңә дә, карап торучыларга да сиздермәстән, уң аягыңны бераз чалдым. Бу вакыт күңелемә шик килде. Шулай да үземне тыя алмадым. Ни булса, шул булыр. Бәлки, бер юлга Ходай кичерер дидем дә, сине шул хәрәмләвем аркасында баш аша чөйдем. Күңел әүлия диләр бит. Дөрес сүз икән. Сабан туеннан кайтып та җиттем, түшәккә дә егылдым. Эчем бора, сул кабыргам астында нәрсәдер тырный, шәншә башлый. Шуның белән 3 ай акырып ятам. Ашаганым аш, эчкәнем су булмый. Шул каты хәстә чагымда бу авыру Хафизга каршы хәйлә эшләп, аны рәнҗетүдән килгәндер. Терелсәм, бурлы биямне аңа дуга кылдырырмын дип нәзер әйткән идем. Терелдем. Нәфес шайтан бит. Әй, ул татарның рәнҗеше төшәме соң дип уйладым. Бияне бирергә кызгандым. Берничә ел үткәч, тагы шул хаста. Эчем бора, сул кабыргам астында нидер тырный, нидер шәншә. Һич түзәр хәлем калмады. Бөтенләй яптырыйм. Шул вакыт әллә кайчан үлгән бабам үзенең зур ак сакалы, ак кәфене, ниндидер зур яшел таягы белән минем төшемә керә. Миңа шелтәләп карый. Ачулы тавыш белән: "Ахмак бала, сиңа җан кыйбатмы, бурлы бия кыйбатмы?" ди. Үзе шунда ук гаип була. Терелсәм, бер көн кичекми илтеп бирәм дип, тагын нәзер әйттем. Күрәсез, мин терелдем. Менә нәзеремне үтим. Картлар бөтенләй хәйран калдылар. Сафа бабай башкортның аркасыннан кага. "Китапка язган кебек сөйлисең,
Этлеккә генә түгел, яхшы сүзгә дә синең акылың, телең җитә икән ди. Башкалар да рәхмәт укыйлар, яңадан чүгәләп дога кылалар. Хафизның бик авыр еллары иде. Улы белән кызыннан да аерылган чагы иде. Бурлы бия җиңел аягы белән килгән булсын, бу йортка бәрәкәт китерсен диләр. Башкорт китә, картлар таралалар. Дүртенче бүлек. Картларның сүзе дөрес. Безнең йортның чынлап та авыр еллары иде. Әткәй кебек зур, таза, баһадир, сылу абзамны нахак бәләгә эләктерделәр. Авылыбызда бик ширеп беткән бер кара бай бар иде. Акчасы күп имеш. Күкрәкчә ясап, янында йөртә имеш дип сөйлиләр аның хакында. Ул бай белән безнең әти арасында ниндидер бер җир талашы сәбәбеннән әллә кайчаннан бирле дошманлык бара иде. Кыш көне шул кара черегән байны каядыр китеп барган чагында урманга алып кергәннәр дә авылдан бер чакрым җирдә көпә-көндез суйганнар. Гөнаһ шомлыкка каршы шунда ук бетерә алмаганнар. Өенә кайткач, үләр алдыннан әзрәк хушына килеп, бөтенләй нахактан башкаларын танымадым. Берсе Озын Хафизның улы Шәяхмәт иде дигән. Абзыйны шул сәгатьтә үк богаулап алып китәләр. Хөкем була. Әткәй, бу нахак бәләдән коткарыйм дип көн чаба, төн чаба. Бөтен авылда мәлгунның дошманлыктан гына әйткәнен беләләр. Әткәй, коткарам дип йөри торгач, актык атыннан, сыйырыннан яза, абзыйны 20 елга каторгага хөкем итәләр. Без бөтенләй фәкыйрьлектә калабыз. Шул кайгы җитмәгән кебек, бердән-бер абыстай да түбән очның гармунчы Фәхригә ябышып чыга. Ул инде яшьтән үк бик башсыз кыз иде. Аулак өй булса, биегән дә ул, җырлаган да ул, гармун тарткан да ул, егетләрне кертеп, аякларыннан түшәмгә асып, мәсхәрә кылган да ул. Шулар аркасында аты чабы чыгу белән генә калмады. Ул әтинең быел еллар авыр, бераз сабыр итик дигәнен тыңламастан, Фәхри белән күрше авылга барганнар да никах укытып кайтканнар. Безгә фатиха бирегез, без ирле хатынлы булдык инде ди. Әнкәй бик елап карады. Үз балаң бит, кичер ди. Әткәй, егеткә сүзем юк. Хәлле чагым булса, туйлап бирер идем. Гайния минем авыр елымны хәтергә алмады дип, аларны куып чыгарды. Әнкәй һаман сүз уңайы сайын күз яшьләрен сөртә-сөртә, картым, ачуланмасаң балаларны кунакка чакырыр идем дип ялына торган иде. Әмма әткәй үз сүзеннән кайтмый. Мин үлгәч чакырырсың дип кырт кисә. Картларның авыр ел дигәне менә шулар иде. Аларның дугасы кабул булды. Башкорт биясе безнең йортка җиңел аягы белән килде. Һәм үзе белән безнең йортка бәрәкәт тә китерде. Атсызлыктан газап читкән әткәй бу моңарчы муены камыт күрмәгән симез бияне 2 көн эчендә җигәргә өйрәтте дә дөнья җимереп эшләргә тотынды. Һәм шундый бәрәкәт булды инде. Көз көне безнең әткәй шул кәсептән, йөрүдән, игеннән җыелган акчага 2нче атты алды. Башкача да йорт-җирне байтак төзәтте. Без бурлы бия аркасында аякка бастык. Әмма бу көз минем өчен зур кайгы булып төште. Ни арба, ни чана вакытта әткәй бурлы бияне җигеп урманга барган иде. Кайтканда, елга аша чыкканда, таеп егылып, бия кулынын салган. Әле 3-4 айлык кына иде. Шулай да өйен чыккан иде ди. Үзе мәчедән зуррак иде ди. Моны ишеткәч, мин көн еладым, төн еладым. Ничек еламыйсың? Бурлы бия бит 2 алмачуар чабышкы биргән. Бу аз дигәч, мин инде аның булачак кылынын, әлбәттә, алмачуар дип, чабышкы дип башыма да утырткан. Бөтен иптәшләргә дә мактанып беткән идем. Шул каһәр төшкән тайгак юл мине мәхрүм итте бит.
Әнкәй елаган өчен мине һаман ырыша. Бу чаклы тиле булырсың икән ди. Тумаган тай өчен шулай елыйлармыни ди. Әткәй ачуланмый. Ике өлкән баласының хәсрәтеннән соң бөтен йөрәген миңа баглаган булса кирәк, ул мине ярата, сүземле тыңлый, һәрвакыт иркәли. Елама балам ди. Хәзер 2 ат булды инде. Башкортка илтеп, алмачуар айгырдан чаптырырбыз да, киләсе җәйгә бер дә җикмәбез. Сиңа алмачуар тай булыр ди. Мин җәйне, кышны гына түгел, атналар, көннәр үтүендә бармак белән санап барам. Кыш үтеп бара. Шулай да бик күп көтәсе әле. Бишенче бүлек. Көткән көннәр якынлаша. Бурлы бия буаз. Без хәзер аны җикмибез. Җиксәк тә бик җиңелгә, якынга гына. Әнкәй моның өчен һаман сукрана. 2 атың бар өстеннән нәрсә шул хәерче кебек лырт-лырт бер белән йөрисең ди. Әткәй аны бер сүз белән туктата. Я, куй шул сукрануыңны ди. Нигә ди, баланы юкка елатырга ди. Бала дигәне мин булам. Чыннан да, берәр авыр йөккә, ерак җиргә бара башласалар, мин әткәйгә барып сыйнам, иркәләнәм. Ул минем күзләремдә мөлдерәп төшәргә, ташырга торган күз яшьләремне күрә дә, мыек астыннан көлеп, башымнан сыйпый. Я, син, Закир, юкка елап барма, ярар, җикмәбез ди. Мин шатлыгымнан кая сикерергә урын тапмыйм. Көн буена аягым кая басканны белмим. Ни кушсалар, минуты белән эшлим. Кайберәүләрнең бияләре кар эри башлагач та кылынлады. Язгы сабанга чыккач инде авылда һәр йортта диярлек кылыннар күренә торган булды. Әнә, алар инде уйнаклап йөриләр. Әнкәләреннән аз гына калсалар, үзләренең яшь, көмеш тавышлары белән тауны, урманны яңгыратып кешниләр. Их, кайчан минем кылында шулай булыр икән? Хәер, күп көттермәс инде. Биянең эше калынайганнан калыная бара. Сафа бабай әйтә, озакламас, кылыннар инде ди. Күз колак булып торырга кирәк ди. Малайлар мине һаман сөенчегә нәрсә бирәсең, Закир дип шаярталар. Шауламагыз, бирәсе әйберем әллә кайчан әзерләнгән. Тик тизрәк тусын гына. Соңгы көннәрдә әткәй белән бик нык бәрелешү дә булып алды. Кылын итен бүреләр бик яраталар булса кирәк. Фәхриләрнең матур бер кылыны бар иде. Төнлә шуны бүре яралаган ди. Кичә шуны ишеткәч, әтидән сорамыйча, нитмичә нукта тоттым да йөгердем. Бияне яланда калдырырга ярамый. Кем белә, төнлә очрар да кылынны бүре ашап китәр. Бия ерак түгел икән. Тиз таптым. Тотар өчен икмәк катысы да алып барган идем. Элек ул аз гына кул сузып чакырсаң, үзе үк килә торган иде. Бу арада әллә ничек үзгәреп бара. Юк барга ачулана, якын барсаң, өстеңә йомылып килә. Әле дә бардым. Икмәкне күрсәтеп чакырдым. Элекке кебек тоттыру кая? Пырых-пырых итеп, үз алдына холыксызланып кызып тора. Мин аны тоталмыйча елап кайттым да әтигә ялына башладым. Кылынлар чагы җиткән дим. Йортта гына асрыйк, мин аны үзем карар идем дим. Әти риза булмый. Ашатырга азык юк, бер нәрсә дә булмас, шунда болында, елга буенда йөрсен ди. Мин еларга тотынам. Бүре куркынычын сөйлим. Әти һаман үзенекендә тора. Акылсыз булма, авыл янындагы болынга бүре килми ул ди. Йортта ашатырга юньле нәрсә юк, монда тотсаң, кылыны начар булыр ди. Бик курыксаң, малайлар белән көндез каравыллап йөр, кич өйгә кайтарырсың ди. Бияне яхшы ашатмасаң, кылыны начар була дигән сүз мине җиңде. Мин баш аяк риза булдым. Тавык ояларыннан йомырка урладым, яшереп куйган шырпыны алдым да, шуларга алдап, малайларны үзем белән елга буена, болынга, бия каравылларга алып китәргә әзерләнә башладым. Көн матур, язгы кояш нуры минем күзләремә карый. Ул ахрысы минем шатлыкны сизәдер. Бераз елмайган кебек тоела.
Йомырка белән шырпы барлыгын белгәч, малайлар сикерә-сикерә минем белән бия сакларга бармакчылар. Алтынчы бүлек. Мин бер атуда 2 куянны алмак булам. Бияне дә сакларга, балык та тотарга. Балык дигәч, малайлар бары бер авыздан Кондызлы күл ягына тарталар. Анда каптырырга да әйбәт, менә дигән шуртаннар да, алабугалар да эләгә диләр. Фәхри малае күзләрен елтырата сөйли башлый. Без 3нче көн ди, иртән көтү киткәч барган идек, кояш төшкелеккә җиткәнче каптырдык. Галәви 30-ны, мин 24-не алдым. Арада беләк юанлыгы кызыл канатлар бар иде, бик зур бер җәен эләккән иде. Җебем шыдамады, кармакны үзеп алып китте ди. Буларны ишеткәч, башкаларның да күзләре кыза. Барысы да риза булып, шул Кондызлы күл ягына йөгерергә торалар. Кызыл канатлар, җәеннәр дигәч, мин дә үземне үзем онытып, иптәшләргә кушыла язган идем. Бүген иртәгә кылыннарга торган бурлы бия хәтеремә килгәч, кинәт туктадым. Юк, мин анда бармыйм дим. Әйдәгез, Өзән елгага барыйк. Анда да шәп каба дип, бурлы бия ягына тарта башладым. Мин ялгыз идем. Шулай да җиңдем. Минем ак киез эшләпәгә тутырылган йомыркалар белән шырпыны исләренә төшергәч, малайлар риза булдылар. Шул ук Апуш, әйдәгез, Өзән елганы сынап карыйк. Анда да былтырларда мин зур бер сазан белән шүкәләр эләктергән идем ди башлады. Кармакларны, селәүченнәр, икмәкләр, йомыркалар, шырпыларны алабыз да, кыйбла якка, якты кояшка карап, болын буйлап, Өзән елгага чабабыз. Алабугамы, сазанмы эләгер, бөтенләй буш кайтырбызмы, миңа алары кыйбат түгел. Минем бүген иртәгә кылыннарга торган бурлы биям Өзән елга буенда, болынлыкта йөри. Әткәй аның муенына зур арканны бәйләгән дә, тышауламый, нитми генә җибәргән. Арканның икенче башына кызыл калын дуга тагылган. Минем бөтен күңелем менә шул дугасын, арканын өстерәп, су буенда, таллар арасында акрын гына йөргән бурлы биядә. Без авылдан чыкканда көн матур, җил юк иде. Болында безне кошлар сайрап каршы алдылар. Минем булачак кылынымның әнкәсе, без барып җиткәндә, әчеле тамак ярында ашамый нитми, башын түбәнгәрәк салып, тик кенә тора иде. Ул миңа нәрсәдер уйлый кебек тоелды. Малкаем, син ни турында уйлыйсың? Аны күргәч, малайлар мине үрти үчекли башладылар. Берсе әйтә, айгыр булыр ди, берсе бия булыр ди. Миңа барыбер. Тик исән сау гына күрергә язган булсын иде. 7нче бүлек. Безнең бия йөргән җиргә якын гына зур яту бар. Бу әчеле тамакның түбән ягында. Шуның белән янәшә генә. Монда 3 яктан 3 елга килеп кушыла. Булар кушылалар да, ул җиргә чаклы кечкенә бер кул гына булып агып яткан Өзән елганы бер юлы зурайтып җибәрәләр. Буларның суларын үз эченә алгач, безнең Өзән елга киңәеп, тулып китә. Әллә ничек олы сыман булып, мәхәббәт булып ага башлый. Яратам мин үзебезнең авылны. Бигрәк тә яратам авылның төн ягын каплаган зур тауларны. Аңардан да бигрәк яратам шул таулар өстендә 1000 еллар буена шаулап утырган зур карт урманны. Дөрес, бу урман хәзер безнеке түгел. Аны әллә ничек итеп безнең кулдан бер бай тартып алган. Хәзер безгә оннан бер чыбыркы сабы да алырга ярамый. Шулай булса да, бу урманның гөрләп утыруы, бигрәк тә аның язгы кузгалагы, көпшәсе, җәйге чәчәкләре, исәбе-хисабы булмаган җир җиләге, кура җиләкләре, карлыганнары, бигрәк тә көзге чикләвекләре минем күңелемне ул урманга тарталар. Аны йөрәккә якын, бик сөйкемле итәләр. Бу урманнан да бигрәк, миңа шул 3 яктан килеп төшкән кулларының суларын үз эченә алгач, ярдан ярга тулып аккан сабыр, мәхәббәт,
өзән елга буйлары әллә ничек кадерле тоелалар. Беләсе иде, кайдан чыга, кайларга бара икән бу сулар? Беләм, бик беләм. Таулар, болыннар буйлап килеп, безнең авылның буеннан аккан бу елга Өршәккә, Өршәк Димгә, Дим Агыйделгә кыя. Агыйдел кая барадыр, анысын тик бер Алла белә. Тик бик күп дөнья гизгән Сафа бабай гына кайвакыт сөйләп куя. Көз көне кошлар китә торган якта ди. Әстерхан дигән бер зур шәһәр, борынгы ханнар шәһәре бар ди. Шуның аръягында ди, гаҗәп зур бер диңгез бар ди. Агыйдел ди, бик күп авыллар, шәһәрләр, таулар, кара урманнар эченнән агып, айлар, еллар буена бара да ди, әнә шул олуг диңгезгә барып коя ди. Сез моннан бер йомышка салып җибәрсәгез ди ул ди. Өршәкләр, Димнәр, Агыйделләр буйлап агар да, әнә шул ерак диңгезгә барып төшәр ди. Их, күрәсе иде ул диңгезләрне. Мин әллә нинди уйлар белән бурлы бия тирәсендә, аңардан күземне ала алмый уралып йөргәндә, тегендә, яр башында балык каптырып йөргән малайлар миңа кычкыра башлыйлар. Закир, Закир, шырпы белән йомыркаларны китер, тизрәк ягабыз да көлдә пешерәбез диләр. Кармакларны ташладылар. Уйнап, шаярып, көрәшеп, янган ут тирәсендә йомыркалар пешүен саклыйлар. Безнең яннан гына өзән елга һаман ага да ага. Минем хәтеремә бабайның сүзе килде. Беләсеңме, Апуш дим, бу елга кая коя дим? Ул бик усал нәрсә. Бер йомырка артык бирсәң, барын да сөйләп бирәм ди. Ярый дим, бирермен. Ул юеш балчыкны йомарлап, әллә кайларга күздән югалырлык итеп югары ыргыта да, бармак белән санап сөйләргә керешә. Өзән елганы күрәсеңме ди? Күрсәң карап тор ди. Бу елга ди, 12 чакрым киткәч Өршәккә төшә. Өршәк Димгә кушыла ди. Дим матур болыннар арасыннан бара да, Өфе дигән зур кала янында, әллә нинди биек таулар каршында Агыйделгә барып чыга ди. Кемдер аның сүзен бүлә. Агыйдел кая бара? Апуш тагы балчык йомарлый да, баш өстебездән очып барган торналарга төзәп һавага очыра. Агыйделме ди? Агыйдел ди, урманнар, таулар, калалар ашасыннан бара да, Әстерхан диңгезенә төшә ди. Малайлар кычкырыша башлыйлар. Егет син, Апуш, ал бер йомырканы диләр. Апуш биргәнне дә көтми. Бер йомырканы миннән тартып ала да ашарга тотына. Аяк астында бер зур йомычка ята иде. Шуны алдым да малайларга күрсәтеп, әйттегез, мин әйтәм. Өзән елгага салып җибәрсәм, менә бу нәрсә шул кыйбла ягындагы ерак диңгезгә барып төшәрме, юкмы дим. Йомычканы ярдан ярга тулып аккан өзән елганың киң күкрәгенә ташлыйм. Дулкыннар аны кычаклап алалар да, ашыктырып, үзләре белән түбән таба алып китәләр. Малайлар талашырга тотына. Апуш, тукталмас та, батмас та диңгезгә барып төшәр ди. Башкалары, барып җитә алмас, су белән авырайып батар, яисә читкә чыгып, камыш арасында туктар диләр. Инде төш тә ауды. Йомыркаларны ашап беттек тә, кармакларны, балыкларны күтәреп, өзән елга буйлап кайтырга чыктык. Малайлар килү бушка китмәде диештеләр. 10-15 балык алганнар. Арада зур ук чабаклар, алабугалар, кызыл канатлар бар. Мин күздән югалганчы биягә борылып карый бардым. Ул һаман шул хәлендә. Ашамый, урыныннан кузгалмый, башын бераз аскарак салган да тик кенә тора. Ниләр уйлый икән минем бурлы биям? 8нче бүлек. Өйдә табак тутырып бәрәңге пешергәннәр. Мин эттән яман ачыкканмын икән. Күземә ак-кара күренмәде. Каз йомыркасы зурлыгындагы бәрәңгеләрне тозлап, арыш икмәге белән бөгәргә тотындым. Үзем авыз тулы көенчә бурлы бия турында туктамый һаман сөйлим. Әнкәй бер көлә, бер ачулана. Сиңа ахыры ат җене кагылгандыр. Торсаң шул, ятсаң шул, бер белгәнең шул булды ди. Мин аның белән карулашырга уйлап авызымны гына ачкан идем,
Түбән оч Фәхринең зур улы Сәпәр урам як тәрәзәдән башын тыкты да ут чыккан кебек акырып җибәрде. Закир! Закир! Сөенче! Бурлы бияң кылынлады ди. Нишләгәнемне белмәдем. Әни аптырап: "Ой, бу бала харап була инде шул мал өчен" дип кычкырып калды. Мин ашъяулыклар, табаклы бәрәңгеләр өстеннән атылып, йортка чаптым. Әткәй бакча буенда арба төзәтеп маташа иде. Туры аңа ташландым. "Әткәй, әткәй, әйдә тизрәк, бия кылынлаган" дип акырам. Гаҗәп яратам мин әткәйне. Ул әз генә дә ачуланмады. Минем сүзне ишетү белән урыныннан торды да коймага эленгән нуктаны алды. "Кем әйтте? Сөенче бирдеңме?" Ул арада капкадан Фәхри малае Сәпәр сөенче сорап килеп керде. Минем каз кавырсыннары, чүпрәкләр сатып, сөенчегә дип әзерләнгән 6 тиен акчам бар иде. Карап та тормадым. Яшергән җирдән тиз генә алдым да Фәхри малаена китереп тоттырдым. Без әткәй белән Өзән елга буена кылынны алырга киттек. 9нчы бүлек. Шәп маллар аякланып туа диләр. Ахрысы, бу сүз дөрестер. Без барып җиткәндә, кылын үзенең әле бик ныгып бетә алмаган нечкә аяклары белән саклана-саклана басып йөри башлаган иде инде. Бичаракаем, бик ачыгып туган күрәсең. Әле бер ягына, әле икенче ягына чыгып, әнкәсенең сөт белән тулып каткан имчәкләрен суырып азаплана. Бу арада бурлы бия бик артык холыксызланып киткәнгә, мин аның янына барырга курыктым. Үзенең нуктасы белән аңа якын килә башлагач та, ул баласын бирмәскә тырышкан ана арыслан кебек әллә нинди яшел тавыш белән чинап, әткәй өстенә ташланмакчы булды. Йомылып тешләргә, шыелдап, кылынының әле бер, әле икенче ягында йөгереп, тибәргә итеп карады. Ләкин безнең әткәй курку дигәнең нәрсә икәнен белми. Маллар да аның болай икәнен аңлыйлар булса кирәк. Биянең дулавына, тешләргә, тибәргә омтылуына карамастан, әткәй туры барды да муенына нуктаны ташлады. Алай-булай иткәнче, бурлы биянең башы калын нукта эченә кереп тә өлгерде. Мин аптырап, хайран булып тик тордым. Шатландыммы, юкмы, белмим. 10нчы бүлек. Тик өйгә алып кайтып, бияне кое баганасына бәйләп куйгач кына, мин үз-үземә исәп бирә алырлык булдым. Кылын чыннан да гаҗәеп бер нәрсә иде. Аның ботлары ничектер җиңел атлыйлар. Бәкәлләре озын, шундый нечкә, озын ки, мондыйлар тик чабышкы атларда гына була диләр. Әле яңа гына кибеп килә торган койрыгы белән ялы, әз генә, кыска гына булсалар да, озаклап үреп, кабартып ясаган ефәк бәйләме кебек үзеннән-үзе дулкынланып торалар. Түм түгәрәк сырты өстеннән, нәкъ арка турыннан, бармак калынлыгы кара тасма кебек булып, койрыктан ялга җиткәнче кара ефәк йон сузылган. Озынча, акыллы башның киң маңгаендагы озын яра кашка бу кылынның 1000, миллион иптәшләр арасыннан бөтенләй аерып, матурлыгы белән ялгыз итеп күрсәтәләр. Бөтен гәүдәсе әйтерсең Худайның үз кулы белән, фәрештәләрнең ярдәме белән тигезләп, матур итеп коелып ясалган. Шундый сылу, шундый асыл сөяк булып яратылганнар. Төсе хакында аптырап калдым. Кара түгел, күк дип тә булмый. Анасы кебек саф бурлы да түгел. Ничектер күгелҗем ак чәчәк төсе кебегрәк булып ялтырап тора. Бер самавар кайнарлык вакыт үтмәгәндер, йортка бала-чага җыела башлады. Бары да авызларын ачып, хайран булып, бу асыл сөяк кылынга карап каталар. Кайдандыр ишетеп, безнең Сафа бабайда ак сакалын җилбердәтеп килеп керде. Ул бөтен тирә-якка ат тану белән дан тоткан кеше. Я Ходай, ни әйтер дип мин аңа карап каттым. Кылынны күрүгә бабайның йөзе ачылды. Субханалла, субханалла, күз тимәсен, бу кылында үзенең элекке 2 агасына охшаган икән диде. Дәшмитын тагы бик озак карап торды да, шулай, ялгышмыйм, бу да нәкъ агалары кебек диде. Әти,
Миңа белдермичә генә әллә кайчаннан кечкенә генә көмеш кыңгырау алып куйган икән. Әни кызыл тасма бирде. Карт акрын гына, оста гына килеп, колынны кинәт кенә кочаклап алды да: «Бисмилла, субханалла, яман күздән, эт бүредән Ходай сакласын» дип дугалар укый-укый, минем айгырымның муенына шул кызыл тасма белән кыңгырауны такты. Тагы бераз читкәрәк китеп карады да әткәйгә: «Беләсеңме, Хафиз, бу нәкъ агалары кебек булыр. Төсе дә тиз арада алмачуарга әйләнер. Хәерле булсын. Хәсрәтең зур иде, 2 өлкән балаң хафасы сине бик картайткан иде. Бурлы бия бу йортка җиңел аяк белән килде, бәрәкәт китерде» диде. 2 өлкән баласын хәтергә төшерү һәрвакыт безнең әткәйнең йөрәгенә авыр була. Мондый чакта ничектер аның тавышы үзгәрә, сүзләре башкачарак чыга. Мин аптырап, күзләрендә яшь юкмы дип аңа карыйм. Юк, ул еламаган. Шулай да әсәрләнгән. Әллә нинди ичке тавыш белән: «Сөйләмә инде, Сафа абзый, ул 2 балам адәм түгел, лачыннар, арысланнар иде. Үзләре дә бәхетсез булды, минем дә чәчләремне вакытсыз агырттылар» диде. Бераз туктап торып: «Язганы шулдыр инде. Менә бар өмет бу кичкенәсендә» дип куйды. Сафа бабай тагы теләкләр теләп колынны мактады да минем колагымнан шаярып тартты. «Закир, бәхетең зур икән. Башкортның бурлы биясе атаңны аякка бастырды. Сиңа алмачуар колын бирде. Бу колын 2 агасы кебек асыл сөякләрдән. Күз тимәсен. Бу да чабышкы булыр» дип сөйләнә-сөйләнә чыгып китте. Мин кая басканымны белмим. Бер көндә әллә ничаклы үскән кебек булдым. Уенмыни, минем колыным бар. Ул айгыр. Төсе алмачуарга әйләнәчәк. Тирә-якта дан тоткан 2 агасы кебек чабышкы булачак. Әнә күрегез, ул ничек көмеш тавыш белән яңгыратып кешни. Ничек асыл сөякле гәүдәсе белән матурлап сикереп уйный. Унберенче бүлек. Шул көннән алып, алмачуар минем тормышымның үзәге була. Шатлыкларым, кайгыларым шуннан чыга, шуңа кайталар. Төшемдә шуны күреп саташам. Иртән торуга, киенмәстән, битемне юмастан мин абзарга, алмачуарны карарга, аның исәнлеген белергә йөгерәм. Исән, бик исән. Ул әкияттәге Баһадир кебек ай үсәсен көн үсә, үзе көннән-көн матурлана, асыллана бара. Хәзер авылда аңа тел тидергән кеше юк. Һәркем аңа: «Күз тимәсен, субханалла, бигрәк асыл сөяк нәрсә икән. Яхшы нәселдән шул» дип кенә карыйлар. Тирә-якта асыллыгы, сылулыгы белән генә түгел, тавышы, җиңел, җитез, килешле һәм акыллы уйнавы белән минем алмачуарга тиңдәш булырлык бер колын күренми дә, ишетелми дә. 12нче бүлек. Җәй, аның артыннан көз үтеп китә. Әллә нинди карлы, яңгырлы, болытлы чаклар килә. Мин иртәгә Покрау бәйрәме дигән көндә ничектер иртәрәк уяндым. Шулай да торырга иренеп ятам. Кайдадыр кемнәрнеңдер нәрсә хакындадыр ашыгыч сөйләшкәннәре ишетелә. Нигәдер йөрәгем жу итеп китте. Колак салдым. Әткәй белән әнкәй чаршау артында пыш-пыш сөйләшәләр. Тавышларында әллә ни бар. Куркалармы, кайгыралармы, нәрсәдәндер, кемнәндер яшерергә телиләрме, бер нәрсә белмим. «Син аңа белдермәскә тырыш, ишетмәсен» диде әткәй. Кулындагы арканын җилкәсенә салып, тиз генә чыгып китте. Мин тагы курка төштем. «Ни бар, әнкәй, ни бар?» дип, әнкәйнең итәгенә барып басылдым. «Юк, балам, бер нәрсә дә юк. Сиңа торырга иртә әле. Бар, ят. Менә мин мичкә ягам да белен пешерәм. Самавар кайнагач, эссе беленгә уятырмын» диде. Күңелем тынычланмый, ятсам да күземә йокы керми. Әни мич алдында шыш-пыш итеп нидер кыздыра калды. Мин аннан-моннан киендем дә урамга чыктым. Каршыма апуш килә. «Их, малай, бәхетең бар икән, исән калган бит» ди. Мин шашып киттем. «Ни бар? Ни булган? Кем исән?» Апушның күзләре дүрт булды.
Эй, тавык баш, шуны да белмисеңме? Бүген тауга бер көтү бүре килгән. 4 колынның бугазын шәйнәп, каннарын эчкәннәр, үтереп киткәннәр. Синең алмачуарың үлмәгән, тик азрак яраланган гына ди. Башыма нидер сукты. Телем тотлыкты. Сүз әйтә алмый катып калдым. Апуш моны күргәч, «Тиле, нәрсә торасың? Бар, йөгер, әнә алып кайтып киләләр» дип, түбән очка күпергә таба күрсәтте. Чыннан да, ул яктан бер көтү халык әллә ничаклы бияләр, тайлар, колыннар куып киләләр иде. Үземне үзем белмәдем, шул якка ачтым. Ни күрим? Зур арбага безнең кола ат җигелгән. Тәртә янына бурлы бия бәйләнгән. Ул бер туктамый кешни, кайдадыр китәргә ычкынырга азаплана. Арба янында әткәй килә. Якынрак баргач, тагын авыр хәл. Минем алмачуарым, аяклары бәйләнеп, арбага салынган. Ни эшлим? Аптырадым, каттым. Әткәй, безнең колынны да үтергәнмени дип кычкырып елап җибәрдем. Әткәй мине иркәләп култыгына алды. Елама, Закир, 4 колынны үтергәннәр, безнеке исән. Тик азрак арткы ботыннан тешләнгән генә. Шул ярадан кан күп акмасын дип кенә бәйләп арбага салдык ди. Унөченче бүлек. Яра тирән түгел икән. Минем бәхет җиңде. Көн-төн карау аркасында, бер атна дигәндә, минем алмачуарым бөтенләй элекке хәленә кайта алды. Тик аның уң ботында бер 50 чаклы яра булып, бүренең 2 теш изе генә ак йонлы булып сузылып калды. Алмачуарым белән бергә мин дә авырган, йокымны, ашау-эчүемне югалткан идем. Ул терелеп уйный башлагач, мин дә аңардан калышмадым. Кыш шулай үтеп китте. 14нче бүлек. 2нче яшькә чыкканда, бездә яз көне тайның ялын, койрыгын бөтенләй кыркалар, кырыкмыш ясыйлар. Минем алай ямсыз итеп боздырасым килмәде. Маңгай чәчен күзенә төшмәслек кенә ясап, тип-тигез кистердем. Бу хәзер алдан караганда рус боярларының матур кызлары кебек күренеп тора. Ялны да башкалар кебек бөтенләй бетертмәдем. Бер чирек кадәрлерәк калдырып, үзеннән-үзе дулкынланып, күпереп тора торган итеп төзәттердем генә. Әнидән алып, ул ялга 2 яклап чуклар, тасмалар тактым. Койрыкны да бүтән кешеләр кәбестә күчәне кебек ялангач беләк кебек ямсызлап кыркалар. Моңа да якын җибәрмәдем. Сөяктән түбән ягын гына кистеләр дә матурлап түгәрәкләделәр. Кырыкмыш тайлар бигрәк тә язгы сабан өстендә йолыккан карга кебек чырсыз булып йөриләр. Минем алмачуар исә кунакка барырга ясанган бояр егете кебек чибәр булды. Мин моны Әпсәләм байларның берсендә әтиләр ялланып урак урырга йөргән чакларында күргән идем. Шулай итик дип сөйләп биргәч, әти карышмады. Их, балам, киенешкә генә булмаса ярар иде синең бу кылануларың диде дә, бөтенләй мин әйткәнчә эшләде. Авылда минем тайның булай матур кыркылуын күргәч, малайлар таң хайранга калдылар. Алдагы елларда башкалар да шулай ясый башладылар. 15нче бүлек. Җәй, көз, кыш үтә. Яз килә. Минем алмачуар 3нчегә керә. Авылда бу яшькә җиткәч, тайларны 1нче сабанга керде дип сөйлиләр. Акрынлап, җиңелчәләп җигә башлыйлар. Мин үзем моңа якын китермәдем. Безнең алмачуардан башка 2 атыбыз бар. Бурлы бия быел кысыр калды. Ул бура кебек таза, калын булып симереп китте. Бер үзе 5 атның эшен эшләрлек. Кола айгырда аңардан күп калышмый. Шулай булганга, әткәй дә алмачуарны юк-барга җигәргә дип тел кузгатмый. Сафа бабайның бу колын 2 агасына охшаган, бу шабышкы булыр дигән сүзен ул да онытмый булырга кирәк. Ләкин гөлләр шәнишкесез булмый икән шул. Гөнаһ шомлыкка каршы тарыны йомшакка чәчсәң, чүп басып харап итә дигәндә, әткәй кысылдык башкортларыннан мәңге сабан сука кермәгән бер җир каты чирәм сатып алган.
Тимер сабанны чыдатырлык түгел. Урыны белән ташлы, чыбыклы җирләре дә бар. Шуңа күрә әллә кайчаннан кузгалмый яткан авыр төрән сабанны тартып чыгаралар. Моны 2 ат йөртә алмый. 4 иң азында нык, таза эш кирәк. Үзара сөйләшкәннәр дә өченчегә алмачуарны җигәргә булганнар. Моны ишеткәч, мин еларга җитешеп әткәйгә бардым. Ни бар, кем тиде ди. Берәү дә тимәде, ник минем алмачуарны сабанга җигәсез дидем дә, түзә алмый елап ук җибәрдем. Минем тавышка әнкәй дә килеп керә. Ул алмачуарны миннән көнләшә булса кирәк. Кайчан гына шул турыда сүз чыкмасын, мине тиргәргә, каһәрләргә тотына. Әле дә әткәй ни барын сөйләп бетмәде, әнкәй миңа каршы кызып ачуланып китте. Фу, илаһым ди, нинди бәла каза килгән дип торам. Бер тай өчен әдәм шул чаклы акырыр икән ди. Әллә аны гомер буена җикми асрар идеңме? Менә тилергән нәрсә ди. Әткәй ачуланмый, кызмый, мине юатырга тырыша. Шу, Закир, алай юк өчен елап барма ди. Бер нәрсәдә булмас, без аны буразна яклап очка гына җигәрбез. Үзең ат куарсың, карап кына йөртерсең ди. Мин аның сайын ярсыдым, аның сайын елый бирдем. Ашарга чакырдылар, кермәдем. Самавар кайнаган диделәр, аңа да карамадым. Туктаусыз еладым да еладым. Шулай елый барып, эштән чыгып, бакча буендагы такта өстендә йоклап та калганмын. Уянып китсәм, ишек алдында түшәктә ятам. Төш ауган, кояш түбәнәеп бара. Дөнья бик рәхәт кенә, талгын гына тора. Йортта бер кеше дә күренми. Сабаннар, арбалар да юк, капка тулы ачык тора. Сикереп тордым да абзарга йөгердем. Барсам, ни күрим? Минем алмачуар озын тезген белән бәйләнгән хәлдә улакның бер башыннан икенче башына йөреп тора. Ахырысы сагынгандыр. Мине күрүгә кешнәп үк җибәрде. Телләребез сөйләмәсә дә, без бер-беребезне бик тирән аңлыйбыз. Мин килеп күренүгә, ул шатланып ук китте. Өстен, ял, койрыгын тазартканда, йөзеннән сыйпаганда айгырым бер туктаусыз «Ихи-хи, дип йомшак кына кешнәп, иркәләнеп тора. Улагын төзәттем, коега илтеп, су эчердем дә өйгә кердем. Әнкәй ярым шелтә, ярым елмаю белән каршы алды. Ялак малай, җиңдең бит ахырысы. Вилдан абзыйларың да безнең белән бергә янәшә чирәм алганнар икән. Шулар белән алмашлап сөрергә булдылар ди. Шатлыгым йөрәгемнән тулып таша. Җир күге, бөтен дөньясы минем шатлыгымнан һәммәсе бииләр кебек тоела. Бүген әни яныннан китмәдем. Ни кушса, барын тыңладым. Утын керт диде, аны керттем. Каз бәпкәләрен өзән елгага илтеп кайт диде, аларны илттем. Тавыклар йомырка салгандыр, ояларны кара диде, анда йөгердем. Әткәйләр киткәндә, каты гыйып җитмәгән, икмәк тә пешеп өлгермәгән, шуңа күрә азык алмый киткәннәр икән, аларга ашарга илтергә кирәк булды. Бар, Мохтарга әйт диде. Аркылы агач белән тотарсыз да, яланга икмәк белән катык илтеп кайтырсыз диде әнкәй. Бер сүзенә карышмадым. Тик мин үзем генә дә илтә алам, әнкәй дидем. Булдыра алмассың, катыкны түгеп әрәм итәрсең. Икәү генә барыгыз дигәч, аңа да күндем. Яланга баргач, безнекеләр янында сабан сөрә торган апуш мине көлеп каршы алды. Ну малай, эт икәнсең, җиңдең бит. Алмачуарны җиктермәдең бит ди. Әйдә, бирешмә, Закир. Чабышкы буласы асыл сөякне сабанга җигеп әрәм иттермә ди. Бу юлга җиңүен җиңде. Әмма бу җиңүләр миңа бик кыйбат төшкән чакларда булды. Мин берәр төрле карулаша башласам, тыңламасам, хәзер күз алдыма алмачуарны китереп куялар. Бик күп сөйлән тагы, алай бик карышсаң, алмачуарыңны тотарбыз да урманга җигәрбез дип куркыталар. Моңа җавап кайтарырга сүзем булмый. Телем киселә. Үземне җиксеннәр. Аңа риза, тик минем алмачуарыма гына тимәсеннәр. Тирә-якта ат тану белән дан чыгарган Сафа бабай, бу кылын үзенең ике агасына охшар, алар кебек чабышкы булыр дигән иде. Һәммә кешедә шулай юрыйлар. Урманга, тау-ташка, сабан-сукага җиксәң, ул ничек чаба алачак? Аңарда нинди чабышкылык калачак? Ни булса булыр, авырга җиктермим, менәм, чабыштырам, чабарга өйрәтәм.
тирә-якта беренче чабышкы ясыйм. 16 бүлек. Менә күптән көтелгән көн килеп җитте. Бүген Сабан туе. Андый-мондый гына түгел, тирә-якта бик сирәк була торганы, бик зурысы, бик шәбе. Данлыклы чабышкылар җыелалар, атаклы көрәшчеләр киләләр. Исемле йөгерек ирләр бүген көчләрен сынашмакчылар. Алмачуар белән минем өчен дә бүгенге көн бәлки гомергә бер генә килеп китә торган зур көннәрдәндер. Айгырым сыналмаган түгел. 3нче яшенә чыккач та мендерергә өйрәттек. Шуннан бирле авылыбызда үзара ат ярыштырулар күп булды. Әйтәсе дә юк. Һич кемнең аты минем Алмачуарга якын килмәде. Кузгалып китү белән мин очам. Башкалар күз күреме җир артта калалар. Күрше авылларның атлары белән дә ярышкаладым. Булар арасында күп Сабан туйларында беренче, икенче килгәннәр дә бар иде. Алмачуар буларны да бик җиңел, бик уйнап уза иде. Әмма бу Сабан туе башкарак. Әллә кайдагы тау эчендәге башкортлар дан тоткан чабышкылары белән килгәннәр диләр. Араларында бер күк бияне бик мактап сөйлиләр. Үткән ел Өфе каласында чаптырганда бөтен атларны адәм көлкесенә калдырган диләр. Башкаларын уйламыйм да, менә шул күк бия мине куркыта. Кайдан гына килеп чыкты икән соң ул гөнаһ шомлыгы нәрсә? Әткәй белән Сафа бабай да минем хәлне бик аңлыйлар булса кирәк. Шаба торган атны бөтенләй башкача әзерләргә тиешле була икән. Заманында күп чабышка асраган Сафа карт яз чыккач ук әткәйгә моның юлларын өйрәтте. Нәрсә ашатырга, ничек эчертергә, көн саен ничек аз-аз гына йөртеп кайтарырга, һәммәсен әйтеп бирде. Аның белән дә калмыйча, һәр көн диярлек үзе килә, карый, яңадан өйрәтеп китә. Сабан туена бер атна калгач, бигрәк каты тотына башладылар. Пешәннең корысын гына бирәбез, бүлеп-бүлеп солы салабыз, азлап-азлап апара суы эчерәбез. Әти иренми, көн-төн карый. Мин аңа ярып йөрим. Ансыз да асыл сөяк булган Алмачуарым бу арада карап туйгысыз булып шибәрләнде. Ял, койрык ефәкләнеп, тулкынланып тора. Эш каеш белән тарттырган кебек нечкәреп, тип-тигез булып эшкә керде. Буе тагы да озыная төшкән кебек күренә. Аяк атлаулары шундый җиңел инде, әйтерсең ул җиргә басмый. Бәлки күзгә күренми торган канатлары белән очып кына бара. Ул электән дә ашауга бик назлы иде. Ахрысы ярыш көннәренең якынаюын сизәдер, үзен үзе бик артык саклый башлады. Шуның белән бергә аны тыюлар бик авырайды. Мин башка һичбер малайны мендермим. Йөрергә чыкканда һаман үзем менәм. Шул вакытларда кайда гына булса да, нинди генә булса да, атлатып кына барырга кирәк чакта да башка берәр ат арттан килеп уза башласа, тыеп тотармын дип уйлама. Авызлыкны тешләп ала да канатланып очагына. Бер дә шик юк. Алмачуар тиз арада Сабан туе буласын белә. Анда үзенең чабачагын да сизә һәм шуңа бик нык әзерләнә. Минем әзерләнүем дә аныкыннан ким түгел. Әткәй белән Сафа бабай шаяртыпмы, чынлапмы, кайбер вакыт башка берәр малайны мендереп чаптыру турында сөйлиләр. Син яшьсең, Алмачуар да әле зур җирләрдә чабып өйрәнмәгән диләр. Мин якында килмим. Тагы әйтсәләр, күзләрем яшәрә башлый. Сафа бабай мине юата. Ярар балам, ярар. Ни күрсәң үзең күрерсең, узсаң да үзең, уздырсаң да үзең ди. 17 бүлек. Бүген бөтен авылның асты өскә килә. Әллә ничә йөзләп егетләр ат менеп чыкканнар да яшь киленле йортларга кереп сөлге җыеп йөриләр. Малайлар кайсы атта, кайсы җәяү өйдән өйгә йомырка сырарга чыкканнар. Аларга яшелле кызыллы буяуга буяп әзерләп куйганнар. Хатын-кыз бер туктаусыз кайный, киенәләр, ясаналар, буяналар, тырт-мырт өйдән өйгә йөгерәләр. Башка Сабан туйларында мин дә шулар эчендә кайнаша идем. Бусында күңелем ул якка бармый. Алмачуарның йөрәге түзми, баскан җирендә тора алмый. Мин аны менеп берничә мәртәбә урап кердем. Яраулануы җитсен дим. Сафа бабай әйтә, яраулануы килмәсә, иң шәп атлар да артта калалар ди. Камчының бик зәһәрен әзерләделәр.
Аңа әтидән беләзеккә ләрлек итеп элмәк куйдырдым. Өскә кызыл киҗеле күлмәкнең калынын кидем. Түбәтәй төшеп кала диләр. Чабарга барган малайларның күбесе аны кими. Башларына яулыкмы ниме бер нәрсә генә бәйлиләр. Мин дә әнкәйнең сандык төпләрен актарып, бер яшел яулыгын эзләтеп алдым. Кызыл яулыкны яратмыйм. Минем ат шибәрлектә беренче. Аңа атланган малай да начар күренмәсен дим. 18-нче бүлек. Мәзин өйлә намазына азан әйтергә дип манарага менгән генә иде, тагы Сафа бабай килде. Атлар китәргә вакыт җитә, әйдәгез мәйданга барыйк ди. Йөрәгем суга, тәнем бераз калтырый, күкрәгем никтер кысып ала. Алмачуар миннән дә яманрак тынычсызлана. Әти айгырны җитәкләде. Мин аякны шишендем, шалбарны салдым да бер кулга камчы белән яшел яулыкны алдым. Өчәүләп Җамали карт тыкрыгыннан туры мәйданга таба карап киттек. Безнең авылның кояш батыш ягында зур киң бер сырт бар. Сабан туен һәр вакыт шунда ясыйлар. Бер якта аллы-гөлле, кызыллы-яшелле чүпрәк диңгезе үз алдында дулкынланып тора. Булар хатын-кызлар. Икенче якта бик куе булып, ирләр бер түгәрәк ясап оешканнар. Монда көрәш барадыр. Булардан читтә бала-чага, карт-коры, сатучы фәлән, ат, арба, белмим, әллә ниләр кара болыт кебек бөтен сыртны каплап алганнар. Бераз еракта, басу киртәсе буендарак атлар йөреп тора. Кайберенең өстендә яулыклы малай, кайберләрен икенче аткан менгән кеше җитәкләп йөртә. Барының да эшләре сурылганнар. Бары да карап торырга сөлек кебек маллар. Булар чабышкылар. Без теге халык диңгезеннән сулга, шул чабышкылар йөргән якка таба киттек. Буларга якынайган саен минем алмачуарымның сабырсызлыгы арта бара иде. Ул арада мәйданнан Садыйк абзый атка атланып килеп чыкты. Кулында зур таяк, аның башына кызыл башлы сөлге эленгән. Ул чабышкыларга якынрак килде дә: "Вакыт җитте, китә башлагыз. Алдан китүчеләр ялгыз каен янында көтәрләр", дип кычкырды. Мине алмачуарга күтәреп мендерделәр. Яулыкны урадылар, кәләпүшне әткәйгә бирдем. Башка сүз әйтмәделәр. Тик Сафа бабай гына: "Башта бик куалама. Аерманың бу ягына чыккач, кызганма, нык сук. Берүк тизгенеңне иркен куй. Тарткалап баруны ярата торган мал түгел бу", дип кат-кат әйтеп калды. Без ялгыз каенга карап, үзеннән-үзе очарга барган атларыбызны көч белән тыя-тыя киттек. 19-нчы бүлек. Ялгыз каен бездән 15 чакрым. Башка елларда булса, 7-8 чакрымнан чаптыралар иде. Быел төрле илләрнең данлыклы атлары килгәнгә шулай ерактан куйганнар диләр. Ялгыз каенга ничек килеп җиткәнне белмим. Бу бик артык газап булды. Әлбәттә, атлап кына барырга кирәк. Алмачуарны тыяр хәл юк. Алда яисә артта берәр ат күрсә, авызлыкны тешләп ала да очагына. Мин барып җиткәндә, атларның күбесе андалар иде инде. Ерак китмичә туктаусыз йөреп торалар. Буларны күргәч, каушап калдым. Берсеннән берсе сылу, бер-берсеннән асыл маллар. Өметем азаеп ук калды. Булар бит берсе дә алмачуардан ким түгел. Теге данлыклы күк бия дә килеп җитте. Күрүгә шуңардан күзләремне алмадым. Гаҗәп бер мал икән. Кыска яллы, сирәк койрыклы, чандыр гәүдәле нәрсә. Очасы тар, бер якка бераз чалыш, аркасы бераз бөкрерәк. Әмма күкрәк дигән бөтенләй арысланныкы, шундый киң, шундый нык күренә. Тезләре ике яккарак китеп тора. Бәкәлләренә карагач, тагы хайран калдым. Алар шундый озыннар ки, мин гомеремдә андыйны күргәнем юк. Күзләре зурлар, уйнап, ялкынланып торалар. Өстенә кечкенә, кап-кара, башы бөтенләй ялангач, кулына камчы тотып, бер башкорт малае менгән. Кечкенә булса да, күп чапкан малайдыр ахыры, бер дә каушамый. Атның холкын бик белгәнгә охшый. Чабышкылар арасында иң тыныч торганы шул күк бия иде. Атлар килеп бетте. Садыйк абзый безне тезә башлады. Бусы бик зур бәла икән.
Инде тигезләп тездем генә дигәндә, я берәүнең аты кузгалып алга китеп бара, я баскан урынында тора алмыйча кире чигенә. Күп азаплардан соң тезеп җиткерде. Берәү, икәү, өчәү, «Хайди, туганнар!» дип кычкырып та җибәрде. Ул Хайдиның хәсен әйтеп бетерә алмагандыр, атлар әйтерсең канатланып очтылар. Башкалар кая киткәннәрдер, узганнардырмы, артта калганнардырмы, белә алмадым. Урыннан кузгалуга без 3 ат, мин, күк бия, тагы бер җирән чабышкы, бер-беребезгә бәрелә язып янәшә оча идек. Аяклар җиргә тияме, әллә атлар яшерен канатлары белән һавадан баралармы, әле дә аерып җитә алмыйм. Агачлар, елгалар, зур-зур баткаклар алда ничектер күзгә чалынырга өлгерә дә алмыйлар. Без аларны яшен кебек үтеп тә киткән булабыз. Айрыкул дигән бер тайгак елга бар. Бу юлда иң куркыныч нәрсә шул диләр иде. Очкан кошлар кебек, без бер-беребезне таптап, узып, каулашып, ул баткаклы елгага өчәү килеп кердек. Ләкин ярның янында күк бия белән минем алмачуар гына иде. Өченче иптәш җирән чабышкы, малай белән баш түбән шунда баткакка чумды булса кирәк. Инде икәү ярышабыз. Көчләр бик тигез. Бер вакыт аның аты чак кына арттан бара. Ләкин тагын бер каулый, минем атның башы күк биянең койрыгы янына кала. Тагы бер баткак, минем башым әйләнә. Үзем егылам кебек булам. Күңелгә шөбһә килә. Күзне йомам да алмачуарның ялларына тотынам. Ачсам, баткаклыкны чыкканбыз. Ләкин күк бия миннән 3-4 сажин алдан оча. Инде якынлыйбыз да бугай. Авылның манаралары күренгән кебек була. Гайрәт белән тартам, камчы белән уңга сулга җан ачуы белән сугам. Алмачуарым дип суырып ала да, күз ачып йомганчы күк биянең алдына барып чыга. Менә авыл, әнә басу капкасы, менә сырт өстен каплаган кара болыт кузгала. Чабышкы ияләре безгә каршы ат өстендә киләләр. Арада әткәй дә күренеп кала. Хайди, Закир, тагы бер сук, тагы бер, тагы! Хайди, алмачуар! Хайди, күк бия! Хайди, алмачуар! Хайди, күк бия! Ике яклап безне каулыйлар, кычкыралар, сугалар, шаулашалар. Ләкин алмачуар белән күк бия бөтенләй диярлек янәшә киләләр. Тагы бер тартып җибәрдем, тагы бер бөтен гайрәтем белән уңнан сулдан сугам. Алмачуар дип бер суырып ала да, күк бияне аршын ярым чамасы калдырып, мәйданга килеп тә керәбез. Кара болыт икегә ярыла. Күк биянең башы минем алмачуарның кабыргасындарак булган хәлдә чикне дә усып китәбез. Шау-шу, тавыш, тапталыш, әйтерсең мәхшәр көне. Старостаның бер кулында яшел чапан, бусы беренче килгәнгә, икенче кулында зур сөлге, бусы икенче килгәнгә билгеләнгән. Тузан, шау-шу эчендә староста ялгышмы, ничектер чапанны күк биягә сузды. Минем алмачуарның муенына сөлге ташлады. Син икенче килдең бугай. Нишләгәнемне белмәдем. Күз алдым караңгыланды. Камчы белән уратып старостаның йөзенә селтәдем дә, кызулык белән күк биядән чапанны тартып алып, бу кара болыт эченнән чыгып читкә киттем. Камчы тигәндерме, юкмы, белмәдем. Аны карап торырга вакыт та юк. Чабып килгән атны туктатырга ярамавы һәркемгә билгеле бит. Ул арада Сафа бабай, әткәй, күршеләр килеп, мине ат башыннан кочаклап алдылар. Һәммәсе мактый, һәммәсе рәхмәт укый. Сафа бабай кат-кат башымнан сыйпап: "Егетсең, балам, йөзне хур итмәдең" ди. Әткәй алмачуарны җитәкләп йөртә башлады. Мин, яулыкны ташлап, кәләпүш китем дә, кайнашып торган халык туфанына барып кердем. Малайлар мине куркыта башладылар. Камчы белән сугып, старостаның битен яргансың. Ну бирер, үзеңә дә кирәгеңне диештеләр. Ул арада староста үзе дә килде. Йөзе чыннан да ярылган булса кирәк. Ак яулык белән бер күзе ашасыннан бәйләнгән. Мин аңардан курыкмадым, тик аптырап калдым. Ул ачуланмады гына түгел, мине кочаклады, башымнан сыйпады да: "Мин бала чакта үзем дә атка менеп күп чапкан кеше. Алдан килеп тә икенченең бүләген бирсәләр, җан түзәлми аңа. Мин сиңа ачуланмыйм.
Арғансың. Бар, кайт инде дип, миңа 20 тиенлек көмеш бирде. Дөнья минеке иде. Бөтен тирә-якта дан тоткан күк бияне узып килү Алмачуар өчен һич кемнең акылына килмәгән бер бәхет иде. 20 бүлек. Ләкин бу бәхет тиз арада бик артык авыр бәхетсезлеккә әйләнде. Белмим. Атымны кызу каулап яндырганмынмы? Белмим. Килеп җиткәч староста белән талашып, туктап тору харап иткәнме? Ни дә булса булган. Сабан туеның 2нче көнендә Алмачуар аякларына баса алмас булды. Ашавыннан, эчүеннән калды. Бичаракаем, адәмнән булай акыллырак күзләре белән һәр кемгә мөлдерәп карап, бер атнага якын ыңгырашып ятты да, җомга көн иртә белән сәгать 10-да дөньядан үтте. Алмачуар җан биргәндә, мин аның баш очында идем. Елый алмадым. Йөрәгем таш булып катты. Шуннан соң дөньяда һичбер малга, һичбер әйбергә күңелемдә, күзем дә төшмәде. Һичбер нәрсәне сөй алмадым. Алмачуар минем йөрәгемдә җиргә, күккә, адәмнәргә, бөтен нәрсәләргә булган мәхәббәтемне үзе белән бергә алып китте. Әлеге һәм башка аудио китапларны tatkniga.ru сайтында бушка тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудио китапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2018 ел.